Бу Менделеевский шәһәрендә узган гасырның 80нче елларында эшли башлаган аммоний заводы. Россиядәге минераль ашламалар җитештерүче иң зур предприятиеләрнең берсе. Биредә хезмәт куючылар арасында тулы бер династияләр бар. Бадаевлар гаиләсе шуларның берсе. На фотографии наш любимый, дорогой папочка Дамир Хамзавич Бадаев. Әлеге династияның башлыгы Дамир Бадаев Менделеевскийдагы аммоний заводына эшкә ул 2001 елда килгән. Биредә 18 ел хезмәт куя. Кызганыч, аның гомере иртә өзелгән. Хәзер аның дәвамчылары республиканы һәм илне минераль ашламалар белән тәэмин итүдә зур өлеш кертә. У нас и дети находили половину. Безнең балаларыбыз да заводта үз парларын табып гаилә кордылар. Шуннан соң эшләү тагын да рәхәтрәк иде. Уртак сөйләшүләр, проблемаларны бергә чишүләр, уртак мәнфәгатьләр күбрәк булды. Рушания Бадаевларның килене аммоний заводында 20 ел эшли. Ул да мәхәббәтен биредә очраткан. Шунда таныштык, ирем белән Ринат. Дөнья яши башладык. Хәзерге көнгә хәтле эшлибез заводта, икебез дә. Ике балабыз бар, ике малайбыз. Олы малай тоже үсеп укып бетергәч, тоже шунда эшкә керергә җыена. На ВОЦ-1 и на ВОЦ-2 перекройте, пожалуйста, внутреннее и наружное расширение. Ринат Бадаев аммоний заводына 18 яшендә килгән, хезмәт юлын электромонтер буларак башлый. Хәзер ул участок җитәкчесе. Могу смело заявить, что у нас в Татарстане самая благополучная обстановка. Безнең Татарстанда яшәү шартлары бик уңайлы, табигаты да бик матур, яшьләр өчен барлык мөмкинлекләр бар. В плане места расположения городов, природы и уровня жизни в целом. Заводта Ринат Бадаевның сеңлесе дә эшли. Рената Дер бирегә 2015 елда университет тәмамлагач килгән. Я мечтала прийти на завод еще с тех пор, как училась в школе, потому что на заводе... Мин мәктәптә укыганда ук заводта эшләргә хыялландым. Чөнки биредә минем әтием, әнием, абыем һәм туганнарым эшләде. Хыялым чынга ашты. Университет бетергәч, монда эшкә кирдем. Бадаевлар династиясенең гомуми хезмәт стажы 80 ел. Аларның һәрберсе үзен оста һәм тәҗрибәле белгеч буларак күрсәткән. Они являются достаточно серьезными профессионалами своего дела. Үз эшендә һәрберсе профессионал дип әйтергә кирәк. Әтиләре Дамир Хәмзә улы цех начальнигы булып җылылык белән тәэмин итү өлкәсендә эшләде. Бик хөрмәтле үз эшенең устасы иде. Аммоний заводында 6 династия эшли. Аларның һәрберсе предприятие эшчәнлегенә зур өлеш кертә. Менделеевскийдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.